Хәерле кич, сез Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләрен карыйсыз. Студияда Илгиз Шәкуров бүген безнең тапшыруда. Камал театрының яңа бинасы проектының нинди булачагын игълан иттеләр. Нинди үзгәрешләр булмасын, минемчә Татар театры яшәячәк. Татар театры үлмәячәк. Яңа бина замана таләпләренә туры киләме һәм ул кайчан төзелеп бетәргә тиеш? Шулпан Касыймова күреп кайтты. Бүген Питрәч районында бер юлы 2 балалар бакчасы ачылды. Ул ничә сабыйга исәпләнгән. Балалар бакчасына чиратлар әле күпме кала бирә. Руслан Хсендинов белеште. Изге Рамазан айында Татарстанда тагын бер яңа мәчетнең ишекләре ачылачак. Ул мәдәният турында да безнең, гүбәдә турында да ул безнең, билем алу урында да ул безнең. Питрәч районында төзелеп килүче яңа мәчетне Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Рөстәм Миңнеханов илдә ташламалы ипотека программасын 2024 елга кадәр озынайтырга тәкъдим итә. Бу хакта ул Мәскәүдә Россия төзелеш министрлыгы белән илнең дәүләт советы комиссиясенең урта утырышында белдерде. Киңәшмә вице-премьер Марат Хөснүллин җитәкчелегендә үтә. Исегезгә төшерәбез, Рөстәм Миңнеханов Россия дәүләт советының төзелеш, торак коммуналь хуҗалык, шәһәр мөхите буенча комиссиясен җитәкли. Бу очрашуда йортлар белән идарә итү, фатирларда төтен йөрү каналларын карап тоту буенча да берничә мөһим фикер яңгырады. Россия төзелеш министрлыгы белән дәүләт советы комиссиясенең уртак утырышы бу. Илнең төзелеш өлкәсе белгечләре катнашында уза. Татарстан президенты да төзелеш, торак коммуналь хуҗалык, шәһәр мөхите комиссиясе җитәкчесе буларак үз тәкъдимнәрен әйтә. 2030 елга кадәр Россиядә 120 миллион квадрат метр торак төзергә кирәк. Төзүен төзерсең, аны кем сатып алачак? Моңа ташламалы ипотека ярдәм итәр иде Рөстәм Миңнеханов. Чөнки соңгы берничә айда банк процентлары да, фатир бәяләре дә сизелерлек кыйммәтләнде. В этой связи предлагается продлить действие программы до 2024 года для всех категорий, сохранив процентную ставку в размере 7% годовых, а также рассмотреть возможность увеличения суммы кредита с 3 до 6 миллионов рублей. Кроме того, предлагаем включить в программу льготной ипотеки покупку индивидуального жилья. Это тоже позволит сдержать рост цен на первичном рынке. Хәзер йортлар төзү өчен яңа участоклар бирелә, әмма аларга инженер челтәрләре сузылмаган. 2030 елга Казанда гына 10 миллион квадрат метр торак төзергә тиешләр. Инфраструктура өчен алынган кредитларны кайтару буенча разраулар күп әле. Аларны тоташтырган өчен акчаны проектны гамәлгә куючы төзүче оешмадан гына алып була. Челтәр булмаган урында ничек йорт салырга? Необходимо предусмотреть возможность строительства объектов коммунальной инфраструктуры за счет платы за подключение с учетом запаса мощности на весь цикл планирования и застройки. Это очень важный вопрос, ее обязательно нам надо решить. Төзелеш материалларының кыйммәтләнүе иң зур проблема булып кала. Бәяләр 2021 елның җәендә кинәт артты. Киләчәктә илнең төзелеш министрлыгында бәяләрне фаразлау бүлеге булдырырга кирәк ди төзелеш министры. Необходимо управлять стоимостью на всех. Төзелешнең барлык этапларында да бәя белән идарә итәргә кирәк. Шуңа бәяләр рәвештә бәя билгеләү системасының бердәм цифрлы платформасын булдыру планлаштырыла. Россия президенты указы нигезендә 2030 елга ел саен 5 миллионга якын гаиләнең торак шартлары яхшыртылырга тиеш. Буларны вице-премьер Марат Хөснүллин ассызыклый. За предстоящие 10 лет мы должны построить 1 миллиард квадратных метров жилья, то есть каждый 5-й метр в стране должен быть новым. Шулай ук бу очрашуда Рөстәм Миңнеханов торак коммуналь хуҗалык өлкәсен үстерү өчен кайбер тәкъдимнәрен әйтә. Җирле үзидарә органнарына күп фатирлы йортларны коммуналь унитар предприятие аша үз идарәсенә алырга рөхсәт итәргә кирәк ди. Көнкүреш калдыклары темасына да кагылды ул. Яңа система 3 ел эшли. Шул чорда бу өлкәдә дә законнарга төзәтмәләр кертү кирәклеге ачыклана. Чөнки чүп түгүгә кагылышлы төбәк нормативлары белән килешмәүчеләр күп. Алар суд юлын тапты. Татарстан президенты күп фатирлы йортларда сөрем газы чыгып, кешеләр агулану проблемасына да игътибар итте. Төтен каналлары өчен җавап бирүче булырга тиеш. Требуется принять безотлагательные меры по предотвращению взрыва бытового газа в многоквартирных домах в целях безопасной эксплуатации обязанности по техобслуживанию единого комплекса газового оборудования. Бүген яңгыраган тәкъдимнәр күпчелек төбәкләрдән җыелган. Аларны берләштереп, хәзер илнең төзелеш министрлыгына алга таба хәл итү өчен җибәрәчәкләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Динә Газалиева, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Казанда Камал театрының яңа бинасы нинди булачагын игълан иттеләр. Ваухаус Россия, Япония, Германия архитекторлар бюросы әзерләгән проект җиңүче дип табылды. Алар театр бинасын пыяла чәчәкләр кебек итеп күрә. Исегезгә төшерәбез, театр бинасы проектын эшләргә 26 берләшмә, 14 илдән исемнәре дөньяга билгеле архитекторлар теләк белдергән иде. 8 финалга чыкты. Жюри әгъзаларының йокысыз төне, Камал театры аксакалларының соңгы сүзе һәм башкала үзәгендә барлыкка киләчәк заманча бина турында. Шулпан Касыймова. В финале победил Ваухаус, японский проект. Чем мы их поздравляем? Финалга чыккан 8 проектның барысы да бик лайыклы иде, ди жюри рәисе Илсур Метшин. Ләкин хәлиткеч сүзне Камал театры аксакаллар әйтә. Алар сайлап алган проект 0,7%-ка гына артыграк балл җыеп җиңеп чыга. Наше сердце, Казани, наша история, наша культура, это прежде всего Сардаровская свобода. Без иске татар бистәсе Казанның йөрәге, мәдәнияты икәнне беләбез. Әлеге проектның нурлары аны тагын да жанландырып җибәрер. Башкалабызның тарихи урынын ямьләндерү өчен яңа сулыш булачак дип уйлыйбыз. Камал театрының яңа бинасы менә шушылай пиалалардан торачак. Архитекторлар аны Кабан күленең дәвамы булыр дип уйлый. Чөнки Бирдәле паркта урнаштырылачак. Заманча бинада Милли театрның 3 сәхнәсе булачак. Төп сәхнә 600 урынга исәпләнгән. Тамашачылар бер-берсенә якынрак утырсын һәм хис кичерешләре белән уртаклаша алсын өчен түгәрәк формада булачак. Биредә балконнар өстенлек итә. Икенче сәхнә универсаль. Биредә утыргычлар да сәхнәдә хәрәкәтләнәчәк. Ул төрле жанрдагы спектакльләр куярга мөмкинлек бирә. Өченчесе Көнчыгыш дип атала. Анда милли бизәкләр урыналар дип көтелә. Театр фойесы гүя шәһәр белән күлне тоташтыра. Ул очрашу урыны булырга тиеш ди архитекторлар. Тыштан салкын булып тоелса да, эштә милли рух хөкем сөрәчәк. Чөнки проект авторларына шундый бурыч куелган иде. Крыша как некое небо. Бинаның түбәсе күкне хәтерләтә, диварлары иләргә охшаган. Без аларны узып театр проспектына чыгабыз. Бу театрларның театры булачак. Я думаю, что в ближайшие дни... Якын көннәрдә без җиңүчеләр белән очрашып, төзелеш турында сөйләшәчәкбез. Озакка сузымча башларга кирәк. 25нче елга бина әзер булыр дип ышанабыз. Үзгәреш бинада гына булмаячак, минемчә, без үзебездә үзгәрергә тиешбез, тамашачыда үзгәрергә тиешбез. Бу чыннан да бик матур сүзләр, вызов безгә беренче чиратта тамашачыга шулай. Камал театрының хәзерге бинасында нәрсә булачагы әлегә билгеле түгел, диде мәдәният министры. Рустам Нургалиевич в своем послании обозначил, что это будет оставаться площадкой для профессионального театрального искусства. Милли рухадан да булырга тиеш һәм безнең яшьләр өчен мәйданчык бу тоже мәйданчык кирәк. Шуңа күрә карарбыз. Шулай итеп 25нче елга башкалада заманча дөньяви архитектура сәнгате бинасы барлыкка киләчәк. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Питрәш районында 2 балалар бакчасы ачылды. Күйік һәм Богородская бистәләрендә 220 һәм 120 балага исәпләнгән биналарны бер елда төзиләр. Әлеге торак пунктлар Питрәш районына караса да Казанга якын. Шуңа бистәләргә күченеп кайтучылар, йорт салучылар күп. Балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә керү өчен чират барлыкка килә. Бүген район буенча 2000 балага урын кирәк. Бүген Күйектә иртәдән зур бәйрәм. Ата-аналарга сабыйларын еракка йөртәсе түгел, чөнки монда бер юлы 220 сабыйга исәпләнгән балалар бакчасы ачылды. Күйектә бу беренче садик түгел, беренчесе Золотая рыбка, бу икенче садик. Алла бирсә, может, тагын да булыр дип өметләнеп калабыз. Бүлмәләр җылы һәм иркән 2 катлы бинада музыка, спорт залы да бар. Малай һәм кызлар белән логопед шөгыльләнәчәк. Әкияттә 49 кеше эшли. Балалар рус, инглиз, татар телен өйрәнәчәкләр. Балалар бакчасы бик тиз төзелде. Тагын бер балалар бакчасы булса, бик әйбәт булыр. Чөнки очередьтә бик күп балалар торалар. Менә бу Богородицкийның иске балалар бакчасы. Ул 1971 елда агач бурадан салынган һәм әлеге балалар бакчасына нибары 49 сабый йөргән. Хәзер агач бина тарихта гына калачак, чөнки ал уртасында яңа бакча ачылды. 120 баланы заманча шартларда тәрбияләячәкләр. Зернышки крупные, мы делаем ямочки глубокие, луночки. Балалар бакчасында безнең 14 тәрбияче һәм алар педагоглар белән бергә инде анда психолог та бар. Монда барысы 6 төркем, 2 төркем безнең
бик бәләкәйләр. Биналар демография илкүләм проекты буенча төзелә. Республикада узган ел 3200 орынга исәпләнгән 17 балалар бакчасы үз ишекләрен ачкан. Тик әле проблема тулысынча хәл ителми. Аеруча зур чиратлар Көй һәм Шигали авылларында. Һәрберсендә мәктәпкәчә яшьтә 1000ннән артык сабый бар. Татарстанда балалар бакчалары белән бергә мәктәпләр төзелешенә дә зур игътибар бирелә. 7 мәктәп эшләнеп ята. Ул безнең Шаллыда, Түбәнкамада, Әлмәттә, Сабада, Биектауда, шуңа күрә ул мәктәпләр төзеләләр. Мин уйлыйм, алар кайсыдыр республика хисабына, кайсыдыр бәлки яңадан федераль үзәктә ярдәм итер, чөнки менә бу юнәлештә эш алып барыла. Питрәч районында балалар бакчаларына булган чиратны киметү өчен хәзер өстәмә 300ләп урын әзерлиләр. Питрәч районыннан Руслан Хусудинов, Игроманов, Яңа Гасыр каналы. Эшмәкәрләргә ярдәм Татарстан өчен төп максатларның берсе. Цифрлы трансформация, бизнес һәм дәүләтнең очрашуы дип аталган түгәрәк өстәл барышында Рөстәм Миңнеханов бүген шулай дип белдерде. Ул Икътисад министрлыгының еллык коллегиясендә уза. Кече һәм урта бизнес корпорациясе генераль директоры Александр Исаевич Татарстанның цифрлы платформага беренчеләрдән булып тоташкан төбәк икәнлеген әйтә. Аның ярдәмендә эшмәкәрләр 18 төр ярдәм ала. Икътисад үсеше, хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру, инвестицияләр җәлеп итү. Коллегиядә шул мәсьәләләргә тукталдылар. Президент нинди бурычлар куя? Алдагы материалда. Выглядит, может быть, как замороженный, но это абсолютно сухой, похожий на пенопласт продукт. Суга салсаң яңа изгән кебек була диләр. Технологиясе шундый. Башта туңдыралар, оннан сублиматор ярдәмендә продукттан су молекулаларын чыгарып бетерәләр. Сублимационная машина. Бу көнкүрештә куллана торган сублиматор сәнәгать өчен зурларын җитештерәбез. Теләсә нинди продуктны шулай киптереп саклап була. 2 ел эшлибез. Инде 30лап җиһаз саттык. Сәнәгатьтә булган яңа проектларны Рөстәм Миңнеханов та җентекләп карый, кызыксына, бәя бирә. Кече һәм урта бизнеста мәктәп укучыларда үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Инде коллегиядә ил һәм республика икътисады пандемиягә кадәр булган күрсәткечләргә кайта дип билгеләп үттеләр. Тулаем төбәк продукты 3 триллион 354 миллиард сум, үсеш 103%. Россия икътисады үсеш министрлыгында бу күрсәткечләрне югары бәялиләр. Татарстан яшәү дәрәҗәсе икътисад күрсәткечләре буенча да алдынгы урында. Тулаем төбәк продукты күләме буенча 6нчы урында. Тапшырылган торак күләме буенча да 6нчы урын. Үсешкә яңа җитештерүләр ачу, нефть, химия, машина төзелеше продукциясын чыгаруны арттыру ярдәмендә ирешелә. Кулланучылар базары да торгызылды. Төзелештә үсеш бар. Шул ук вакытта корылык авыл хуҗалыгы күрсәткечләрендә начар чагылыш тапты. Җәмәгать туклануы тармагы да пандемиягә кадәрге соннарга кайта алмады. Кече һәм урта бизнеста 787 мең кеше мәшгуль. Татарстан бюджетыннан эшмәкәрлеккә 4 миллиард ярым сумлык ярдәм күрсәтелгән. Өстенлекле үсеш территорияләрендә 11 миллиард сумлык инвестициялар җәлеп ителә. 10 меңгә якын эш урыны булдырылган. 2021 елда республикадагы социаль-икътисади үсеш территориялары буенча 7 яңа резидент барлыкка килде. Бишесе Мингилеш шәһәрендә. Булган нәтиҗәләр белән беррәттә Россия икътисади үсеш министрлыгы белән килешүдә каралган планнарны тулысынча үтәмәү күзәтелә. Электрон сәүдә үсештә сатулар күләме 25 миллиард сум, әмма республика кече һәм урта бизнес вәкилләренең 7% гына маркетплейсларга чыгалган. Аларның санын 3 тапкырга арттыру бурычы тора. Резервом для развития экономики районов являются промпарки. Их резидентами формируется порядка 10% объема промпроизводства. В 2021 году создано более 7 тысяч новых рабочих мест. Өстенлекле үсеш территорияләре буенча да эшмәкәрлеккә тиешенчә игътибар булмаган районнарга да шелтәсен белдерде Рөстәм Миңнеханов. Районы, которые слабо занимаются развитием бизнеса. И, конечно же, они справедливо находятся в конце рейтинга. Вот это Кайбицкий район, Агрызский район, Аксубаевский район. Ну и ряд районов я бы просил детально проанализировать. Инвестициялар җәлеп итү, хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру максатлары да кула. Илдар Сафиуллин, Гүнәс Сафетдинова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Яңарыш Республика фонды оешу турындагы указга кол куелганга 12 ел. Татарстан президенты ул карарны 17 февральдә имзалаган була. Фондның чираттагы утырышы шушы вакыйга белән котлаудан башланды. Төп тема Казан федераль университетының астрономия обсерваторияләрен ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертү мәсьәләсе. Минтимер Шәймиев 12 ел дәвамында 50дән артык тарихи һәйкәлне яңартып, 20ләп корылманың яңадан төзелгәнен искә төшерде. Бүгенгә 28 музей булдырып, Болгар белән Зөя утравын зур туристлык үзәге итә алдылар. Аларны ЮНЕСКОның мирасы буларак танулары зур нәтиҗә. Андый 3 объект булуы белән Татарстан, Россия төбәкләре арасында бердән-бер. Яңарыш фонды булышлыгы белән республикада адымнар күп телдә белем бирү мәктәпләре дә төзелә. Астрономия обсерватория
санаторийләрендә Минтимер Шәймиев ил өчен мөһим урын дип саный. 2020 елда аларны ЮНЕСКОга тәкъдим ителгән объектлар исемлегенә керткәннәр иде. Хәзер документларны һәм объектны белгечләр төркеме килеп өйрәнергә тиеш. Проходит каждый объект тысячи очень квалифицированных мировых экспертов. Тысячи. Я не преувеличиваю. Каждый объект, в каком бы направлении не было, и специалистами, значит, по своей области эксперты. Вот каковы требования ЮНЕСКО. За годы масштабной работы под руководством Минтимира Шариповича. Минтимир Шәймиев башлангычлары белән Татарстан мәдәни тарихи мирасны халыкара дәрәҗәдә таныту һәм аны саклап калуда зур эш башкарды. Культурно-исторического наследия на международном уровне. Әхмәт Ибн Фадланның Идел буе Булгарына сәфәре турындагы фильмның соңгы кадрларын төшерделәр. Кино Идел буенда ислам динен кабул итүгә 1100 тулуга багышлана. Фильм тамашачыны 920 елларга алып кайтачак. Багдад шәһәреннән мөселман илчеләре нәкъ шул чорда Булгарга кузгала. Картинаны кайчан тамашачыга тәкъдим итәчәкләр? Моны Рания Абдрахманова белеп кайтты. По воле Аллаха и по его закону шариату. Сюжет буенча Ибн Фадланның Булгарга сәяхәте күрсәтелә. Багдад илчеләрен Олмышхан чакырган. Фильмда аны Кырым татары Әсән Билалов уйный. Рольгә керергә кыен булмаган, иң авыры сәгатьләр буе шушы 18 килограммлы хәрби киемнәрне киеп йөрү иде ди. Мен шымда Хан Алмушны ойнайым. Хан Алмуш безгә бик якын, чөнки без эпimiz түркмиз. Birincidен biz Türkmüz, ikinciden Kazan Tatarmız, Bulgarmız, Kırım Tatarmız, ikinciden. Ama birinciden biz hepimiz Türkmüz. Актерларны бөтен Россиядән җыйганнар, алар арасында профессионал артистлар да, белеме буенча башка һөнәрияләре дә бар. Мин бу фильмда Шурабаш дигән геройны башкарам. Ул суварларның, хәзерге чуашларның бабалары була инде, патшасы. Анда аның катнашында менә без нәкъ хәзер менә төшереп ятабыз шушы эпизодны. Аның катнашында бер суд була, анда шул аның нәселеннән булган бер егет кемдер үтергән. Шурабаш аны якламакчы була инде, әмма мөселман законнары эшли башлаган хәзер. Мин беренче тапкыр шушы фильмнарда катнашам, минем өчен ул бик кызык. Минем ролем ул сугышчы. Мин сугышчы булып уйныйм. Чөнки менә Ибн Фадлан вакытында бик күп сугышчылар иде, гаскәрләр. Сугышчыларның берсе булып фильмда хәтта Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да катнашкан. Кино Казан Экспо, Этнә районында Эстерхан өлкәләрендә дә төшерелә. Фильмдагы барлык фактларны тарихчылар белән килештереп язганнар. Кино нәфис документаль жанрда. Без моны документаль художественный, ягъни фильм дип әйтәбез, ягъни аның документаль өлеше бар, һәм шулай ук менә уен өлеше бар. Без инде монда менә бу уен өлешләрендә, уен сәхнәләрендә без ниндидер теге Болгар тормышыннан, Ибн Фадланның сәяхәте тормышыннан сәхнәләштерү, менә шундый теге күренешләр нинди кертәбез фильмга. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен нинди шартларда кабул иткәннәр? Моңа ни сәбәп була? Фильмда шул сорауларга җаваплар булачак. Ибн Фадланның Иделгә сәяхәте фильмына 300 актер җәлеп ителгән. Фильм үзе якынча 2 сәгать тирәсе дәвам итәчәк. Аның премьерасы май ахырында булыр дип планлаштырыла. Киң аудиториягә исә аны соңрак тәкъдим итәчәкләр. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Изге Рамазан айында Татарстанда яңа мәчет ачылачак. Бүген Питрәш районы Яңа Шигали авылында төзелеп килүче гыйбадәтханәгә ярым ай куйдылар. Мәчет 2 катлы 400 кешегә исәпләнгән. Истәлекле вакыйганы шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлыйлар. Бу әле мәчет ачылу вакыйгасы түгел, төзелеп килүче гыйбадәтханәгә ярым ай кую тантанасы. Җыелган халык тәкбир әйтә, төзүчеләр махсус техника ярдәмендә айны манара очына урнаштыра. Питрәш районының Яңа Шигали авылында бүген зур вакыйга. Балалар өчен укыту кабинетлары, кичкенә генә кухня бар. Булай якынча әйткәндә 300-400 кешегә сыйырга тиеш инде иншаллах. Әле эшләр шактый. Төзелеш 2020 елда башланган. Гыйбадәтханәгә бөек сәхабә Габдурахман ибн Гауф исемен биргәннәр. Бинаның эчке эшләрен төгәллисе калган. Мәчет 2 катлы, хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен бүлмәләр каралган. Бу мәчет Хывай йорты бу. Бик озын узак еллар халыкка хезмәт итсен иде. Без бу мәчетне узак еллар көттек. Исән сау шул мәчетләрдә намазларыбызны укып, исән сау булыйк.
Төзелүен көтеп торабыз инде, бөтен халыкта инде гөр килеп дус булып яшәргә насыйп итсен монда. Мәчет халык ярдәме белән силә. Хәзер дини гыйбадәтләрне башкару өчен мөселманнар 5 чакрым читтә урнашкан күрше авылларга йөри. Бу Питрәч мөхтәсибәтендә 21-нче мәчет булачак. Мәчетләр бит инде гыйбадәт урынында түгел. Ул мәдәният урынында да безнең, гыйбадәт урынында да ул безнең, билем алу урынында да ул безнең. Мәчеткә ай кую уңайнан оештырылган әлеге мөкаддәс чара быел зурлап билгеләп үтелүче ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына туры килү бигрәк тә истәлекле вакыйга ди дин әһелләре. Әлеге мәчетнең олы юл буенда урнашу да бик уңайлы, чөнки узган барган кешеләр биргә кереп гыйбадәт кылып чыга алачак. Бирдә дин тәгълиматларын төшендерүдән тыш татар телен өйрәтүгә дә зур игътибар биреләчәк. Инде мәчетнең ачылыш тантанасы тагын ай ярымнан 1 апрель көнне изге Рамазан ае алдыннан узарга тиеш. Питрәч районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Сәхнәдә Муса Җәлил шигырьләрен укыйлар. Бүген Казанда 4нче халыкара Җәлил укулары бәйгесенең гала концерты узды. 42 меңләп эш арасыннан 100дән артыгы җиңүче исеменә лаек. Россиядән генә түгел, чит илләрдән дә катнашучылар бар. Алар Казакстан, Кыргызстан, Белоруссия, Болгария, Литва, Үзбәкстан, Азәрбайҗанда яшәүче милләттәшләребез. Муса Җәлилнең әсәрләренә битараф булмаучы яшьләрнең чыгышларын тыңларга бүген шагыйрьнең кызы Чулпан ханым да килгән. Ул әтисенең иҗатын югары бәяләүләре өчен рәхмәтен белдерде. Номинацияләр исемлегенә дә үзгәрешләр кертелгән. Җәлилнең әсәрләрен төрле телләргә тәрҗемә итү максатыннан яңа номинация булдырылган. Быел барлыгы 11 номинация. Бу символик мәгънәгә ия. Мусаның 11 көрәштәше истәлегенә атап ясалганнар. Муса Җәлил әсәрләре белән танышуыма бик шатмын һәм аның белән горурланам. Аның шигырьләрендә шипшен, илгә мәхәббәт, азатлык турында язылган. Мин аның төрмәдә төш шигырен инглизчә сөйләргә булдым һәм шуның белән 2нче урын алдым. Мин бик шатмын, мин ышанмадым да монда элеккәнне. Сәмрух кошын тоткан бәхетлеләр дә билгеле. Бүген Казанда 7нче тапкыр сәләт хәрәкәтендә актив катнашучы талантлы балаларны һәм яшьләрне бүләкләделәр. Быел 120 гаризадан 70-не финалга сайлап алганнар. Сәмрух премиясе 14 номинациядә бирелә. Директордан алып сәлкешкә кадәр бәялиләр. Моннан тыш иң яхшы сәләт аланын һәм остазын да ачыклыйлар. Җиңүчеләр өчен махсус бүләкләү фондында 550 мең сумнан артык акча тупланган. Аны әлеге хәрәкәт әгъзалары үз көчләре белән җыйган. Үзгәрешләрдән яңа юнәлеш ел проекты номинациясе кертелгән. Бу ел безнең Сәмрух премиясендә яңа номинация бар, ул ел проекты дип атала. Һәм әлеге номинациядә безнең сәләтнең ел дәвамында эшләп килүче проектлары катнаша. Нәкъ ел әйдәманы номинациясе ул аерым әйдәманнар ярышында үтә. Безне 5 көн дәвамында бөтен яклап сыныйлар, бөтен булган сәләтләребезне тикшерәләр. Камилә Вәлиева Олимпия уеннарындагы ирекле программада призлы урын яулый алмады. Бу көннәрдә милләттәшебез 15 яшьлек кыз тирәсендәге гауга Халыкара Олимпия комитетының карары булар барысы да соңгы нәтиҗәдә чагылыш тапты. Шулай итеп, иң дәрәҗәле ярышта әлегә кадәр тиңдәшсез булган фигуралы шуучы кыз бүген медальсез калды. Камилә Вәлиева чыгыш ясаганда берничә тапкыр егылды һәм 4нче урында калды. Олимпия чемпионы булып Анна Щербакова танылды. Ул бөтен алымнарны түгел башкара. Россиянең тагын бер спортчысы Александра Трусова 5 мәртәбә 4 әйләнеш белән сикереп, көмеш медальгә ия булды. Бронза япон кызы Каори Сакаматода. Камилә Вәлиевага рухи көч биреп тору максатыннан бүген Казанда флешмоб оештырдылар. Шәреккүл паркына яшь фигуралы шуучылар җыелган иде. Аларда Камиләдән үрнәк алып бозда чыгыш ясады. Шунда ук Олимпиаданың турыдан-туры трансляциясендә карадылар. Бу ялларда Казанда кар өстендә регби буенча Россия чемпионаты узачак. Мондый ярышлар әле беренче тапкыр оештырыла. КАИ Олимп стадионында ир-егетләрнең 16 һәм хатын-кызларның 9 командасы ярышачак. Алар Россиянең 15 төбәгеннән килә. Татарстанны ир-егетләрнең 2 һәм хатын-кызларның 3 командасы тәкъдим итәчәк. Республика тренерлары төп көндәшләр дип Краснодар, Пермь һәм Мәскәү спортчыларын атый. Иртәгә Казанда хоккей буенча Дуслык кубогы бөтен Россия турниры башлана. Исеменнән үк аңлашылганча, бу ярышлар төрле дин тарафдарларын очраштыруны, үзара аралаштыруны максат итә. Бүген исә турнир алдыннан иптәшләрчә матч уздырдылар. Бузга ислам һәм христиан дине әһелләре чыкты. Матч башында Бузга алканы Имам Хатиб белән православ рухания бергәләшеп ата. Шул рәвешле алар уенга хәйр-фатиха бирә. Бер боз мәйданчыгында руханилар һәм төнге хоккей лигасы җыелмалары уйный. Барсының да җиңүгә өмете зур.
Без телибез күрсәтергә, ничек итеп мөселманнар, христианнар белән бергә уйныйлар, бер команда өчен. Әлеге иптәшләрчә матч дуслык кубогы алдыннан генераль репетиция кебек. Көндәшләр белән яхшырак танышу өчен менә дигән мөмкинлек. Шундый фикер белән килдек. Менә безнең кешеләр, бигрәк тә яшьләр һәр вакытта спорт белән шөгыльләнсәләр иде, һәр вакытта. Ул вакытта эшләр дә, гамәлләр дә яхшырак була торыр иде. Белгәнебезчә хоккей инде ул командный уен шулай бит. Анда бер генә кеше бер нәрсә хәл итми, бергәләшеп эшләгәндә генә ул инде бер нәтиҗәгә ирешеп була. Добрая традиция, уже второй год продолжается этот турнир. Бу турнир инде 2нче ел дәвам итә. Ул конфессияләр арасында татулыкны ныгыта, матур традицияне дәвам итәргә кирәк. Уенчыларның барысы да һәвәскәрләр, әмма төнге хоккей лигасы җыелмасы егетләре хоккей белән даими шөгыльләнә. Ә менә руханилар командасында тимер аякка күптән түгел генә басучылар бар. Шуңа да аларга ярдәмгә профессиональ хоккейчы килгән. Настроение только позитивное. Кәеф яхшы, күңел сөенә. Шундый матур җирдә үзебез яраткан уенны уйныйбыз, яшь буынга үрнәк күрсәтәбез. Дуслык кубогының рәсми ачылышы иртәгәгә билгеләнгән. Беренче матчларда иртәгә башланып китәчәк. Җиңү өчен барлыгы 2 көн дәвамында 10 команда көч сынашачак. Алар Казан, Североморск, Салават һәм Санкт-Петербург шәһәрләреннән. Это была инициатива Духовного управления мусульман. Кубокны Татарстанның Диния нәзарәте Рус православ ширкәвенең Казан епархиясе һәм хоккей федерациясе оештырды. Эшләрнең иң авыр өлеше алар җилкәсенә төште. Ярышта 7-7 сәбәбе белән дуслык җиңде. Кубокның исеме чыннан да җисеменә туры килә булып чыга. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шундый яңалыклар, сау сәламәт булыйк. Ангиография сосудов шеи и головы на КТ 205-205-0. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. Автоцентр РРТ Казань укомплектовал Nissan всем необходимым. Зимние шины, 3 года обслуживания и выгода до 300 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Готовые трехкомнатные квартиры для счастливого детства. От 16 919 рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Санчы иммунитетны ныгыта һәм көч кертә, кан әйләнешен яхшыртканга күрә, санчы организмның эшчәнлегенә уңайлыгын ясый. Энергия бирә, кәефне күтәрә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник ауруны бетерә. Санчының файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына ныктай медицинасының хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 һәм 21 февраль көннәрендә Фармленд аптекларында санчыга 20% ташлама. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда аязучан булытлы көн 4 градус суык. Республикабызга атмосфера фронты һәм циклон якынлашу сәбәпле кич белән һава шартлары үзгәрә башлый. Кайбер районнарда карлы яңгыр һәм буран көтелә. Температура күтәрелә, көндез урыны белән +1 градуска менә, төнлә исә аязганда -13 градусын тәшкил итә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеста аязучан булытлы көн -2 градус. Якын көннәрдә һава шартларында әлләни үзгәрешләр көтелми ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта көн дәвамында җил туктамаячак, төнлә буран чыгу ихтимал. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез болытлы, кич белән температура күтәрелә, карлы яңгыр яву ихтимал. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр юк диярлек, 3 градус суык. Халык сынамышлары буенча шушы көннәрдә озын-озын боз сөңгеләре күп булса, яз иртә килер диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 февральдән 28-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека склады даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. За окном снегопад, а у нас метель скидок. В аптеках от склада, бережных аптеках и аптеках Икона скидки до 70%. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Лизобакт 30 таблеток 259 рублей. Аптека от склада, бережная аптека и аптека Икона. Адреса аптек на сайте bdefisapteka.ru. У меня артроз.
Дети оплатили операцию за рубежом. Правый протез не приживался, хотя и дорогой. Ждала вторую операцию, но тут границы закрыли. Так я попала в доктор Ост. Протез ставить не нужно. Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Счастье, что можно спасти сустав. Жаль, поздно пришла в доктор Ост. Были бы оба суставы целы. Доктор Оз федераль жилтер медицина үзәге авыр тусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда көн буранлы булачак, уртача температура 0 градус, көн яктан көчле җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.